Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм экраннар алдына Николаевка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Нянюкина Әлфия Рәшит кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән сеңлесе Караишева Сария, тормыш иптәше Иршат, балалары Илмир һәм Илдар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын кешебез 1959 елның 18 мартында Николаевка районы Татар Сайман авылында дөньяга аваз салган. Үз гомер юлында кадерле тормыш иптәше Нянюкин Рәкипне очратып матур гаилә коралар. Мәхәббәттә уллары Рәис һәм Русланны үстерделәр. Бүгенге көндә инде алар үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Киленнәре Найла һәм Луиза якыннарыбызны бәхетле итеп аларга 4 оныкларын Динә, Айрат, Артур һәм Маратны бүләк иттеләр. Әлфия апабыз 35 ел почта бүлегендә хезмәт итте. Җитди, тырыш, акыллы булганга күрә аны хезмәттәшләре дә яраттылар. Яраткан апабыз, бүген синең тормышыңа сыкланып карыйбыз, күзләр генә тимәсен дибез. Бәхетеңне бер Аллам үзе күпсенмәсен. Син әлеге бәхеткә лайык кеше. Алга таба да шушылай, киләчәктә сезгә ешрак кунакка кайтып, оныкларыгызны матур итеп үстерешеп яшәгез әле. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Кадерлебез, апам, авыр чагымда да, шатлыгымда да син гел янымда. Күп сынаулар аркылы үтәргә туры килсә дә, синең төпле киңәшләрең, иркәләп кошуың, юатуың һәм өлкәннәрчә бар нәрсәне аңлатуың миңа нык ярдәм итте. Алга таба да гел бергә булып, матур гомер итик. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Бары тик синнән генә үрнәк алып яшим. Бүген безнең апабызның матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык күркәм теләк бәйләме. Бу бәйләмдә шын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын. Я бер Аллам, бирче өстәп гаиләсенә саулыгын. Сөеклебез, һәр бер көннән яшәсин ямен табып. Һәр минуттан гомереңнең ләззәтен генә татып. Апам минем, уң канатым, ул иң олы ярдәмчем. Минем өчен ул иң дөрес һәм иң төгәл киңәшче. Күп нәрсәне сиңа гына сөйлим, апам кадерлем. Белсә идең никадәр мин сине сөям бәгырем. Бүген синең туган көнгә шатланышып киләбез. Безнең анда киң күңелле апа көтә, беләбез. Шуңа менә кабул итсен бездән матур теләкләр. Моңлы җырлар бездән булыр сиңа олы бүләкләр. Хөрмәтле Әлфия Рәшитовна, туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның бәхетенә куанып гомер кичерегез. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да булык без бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нуры насибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын
bulsun sina abır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun sina abır çaklarda Sınalgan yüreğin dipsin güçlürek Durmuş yollarında bir küp güç kirek Yürekteki cırını cirge taratıp Cırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina abır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina abır çaklarda Tuğan kınını bügün Türlü bülekler Çını köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık ta kaygıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bəxttirli yaklardan Çın dostlarını terek bulsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık